Йорт хайваннарын өйрәнәбез. Сыерны тап. Афәрин. Дөрес. Савым сыеры гомере буена 200 мең стакан чамасы сөт бирә. Сыерның нәрсә ашавы сөт тәменә турыдан-туры йогынты ясый. Сыерлар да кешеләр һәм дельфиннар кебек юлый белә. Алар уртача 20 ел яши. Атны күрсәт. Афәрин. Дөрес. Яңа туган колын берничә сәгатьтән үк чаба ала. Атның күзләре башының як-ягында урнашканлыктан, бу хайваннар 360 градуска кадәр араны күзәтергә сәләтле. Атның иң тиз йөгерү тизлеге сәгатенә 88 км, күпчелеге сәгатенә 44 км тизлек белән дә йөгерә. Ат төнлә кешегә караганда да яхшырак күрә. Алар яткан килештә, баскан килештә йоклый ала. Атлар бурын тишекләре аша сулыйлар, авызлары белән сулый алмыйлар. Алар көненә кимендә 90 литр су эчә.